Быйыл интернеттағы иң зур мәгълүмати мәйданнарның берсе Википедияның татарча варианты барлыкка килүенә 15 ел булды. Википедия үзе һәркем яза алган ачык эчтәлекле күп төрле онлайн энциклопедия. Бүген ул интернет киңлектәге иң зур һәм иң популяр гомуми белешмәләр җыелмасына әйләнде. Соңгы арада хөкүмәтебездә татарча Википедияны үстерү эшенә зур игътибар бирә башлады. Студиябызның тәүге кунагы Яшел Үзән шәһәренең 16-нчы мәктәбенең 11-нче сыйныф укучысы Сәләт Вики мәктәбе дигән проект җитәкчесе Тимерхан Шәйхетдинов. Хәерле көн, Тимерхан. Сине студиябызда күрергә без бик шатбыз. Хәерле көн, исәнмесез. Тимерхан, син күптән түгел генә Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрипович Шәймиев янында булып, аны Википедия һәм гомумән аның эшчәнлеге белән таныштырдың. Әлеге очрашу нинди нәтиҗәләр бирде? Беренчедән шуны әйтәсе килә, мин генә таныштырмадым, мине белән тагын Фәрхат Абыйфаткуллин булды. Ул минем остазым. Сәләт Вики мәктәбе проектының гамәлгә куючы, шулай ук безнең дөнья күләмендә ел Викимедиясты булып танылган шундый бер шәхесебез. Һәм инде әлбәттә безнең төп максатыбыз, шул чашның төп максаты Минтимер Шәриповичка менә татар телле Викимедия проектлары татар теле үсешенә ничек тәэсир итә ала. Һәм әлбәттә инде Минтимер Шәриповичның үзенең шәхси кызыксынуы бар, чөнки барыбер безнең хәзер шундый 21-нче гасыр, күп мәгълүмат безнең хәзер офлайн форматыннан онлайн форматына күчә, интернетка, ягъни. Һәм инде әлбәттә татар теленең дә интернет челтәрендә шундый үсеше, шундый бер мөһим урын тоту өчен безнең Википедия бар, татар Википедиясы бар. Аеруча менә татар телле мәгълүматны, татар телле контентны булдыру юнәлешендә без иң алдынгыларның берсе булып саналабыз. Тимерхан, менә татарча Википедияның татнетта тоткан урыны нинди? Аңа еш мөрәҗәгать итәләрме? Татар Википедиясы татнетта иң еш мөрәҗәгать ителүче шундый бер безнең ресурс. Әлбәттә, безнең лидерлар арасында ул безнең татар телле масса күләм мәгълүмат чаралары, ул матбугат, Татаринформ, башка нидер шул тагын интертат, шундый изданиялар. Һәм әлбәттә татар Википедиясы гомумән үзенең эчтәлеге, үзенең шундый контенты киң темаларга багышланганга күрә, кешеләр хәтта инде татар Википедиясына мөрәҗәгать итәләр, чөнки ул безнең татар телле онлайн энциклопедия, һәм хәбәрләр генә түгел, инде мәкаләләр генә түгел, гомумән аларны борчый торган сорауларга яисә белмим инде булган инде безнең мәсәлән Татарстанда нидер вакыйга. Мәсәлән, театрда безнең премьера булган икән, алар тиз генә мәсәлән шул спектакль турында нидер мәгълүмат эзләргә тырышалар. Яисә гомумән кемдер мәсәлән укучылар, студентлар өй эшен ясаганда шул ресурсны шулай кулланалар. Менә төрки Википедиялар арасында татар Википедиясы ничәнче урын алып торасыз? Андый статистика алып барасызмы? Әлбәттә, шул статистика бара. Теләгән кешеләр шуны карый ала. Төрки телле Википедиялар арасында без 5-нче урында. Беренче урында безнең төрек телле Википедия, аннары китә безнең Казак, Азәрбайҗан. Һәм ни өчен 5-нче? Монда шуны бәлкем сәбәп әйтергә мөмкин имеш, шул телләрнең башка дәүләтләрдә дәүләт статусы, рәсми дәүләт статусы бар дип. Ләкин башка факторлар да бар. Шулар арасында ул безнең гомумән татар Википедиясында мөхәррирләр, авторлар активлыгы. Чөнки мәсәлән безнең 28 мең теркәлгән кулланучы, һәм шул 28 мең теркәлгән кулланучыдан тик 70-75 кеше генә актив. Һәм алар да даими рәвештә язмыйлар, кемдер анда отпуск булганда җәй көне яза, кемдер көз көне, кемдер кыш көне. Һәм инде әлбәттә безнең 3 идарәче бар, 3 администратор. Алар инде гомумән татар Википедиясында вики принциплары, гомумән кагыйдәләрне үтүен тикшереп, шундый бер мөһим рольне уйныйлар.
Менә Россия халыклары телләре дигән төшенчә бар бит инде безнең. Россиядә менә безнең татар Википедиясы ничәнче урын алып тора? Андый мәгълүматлар бармы? Андый мәгълүматлар бар. Без лидерлар арасында, аеруча мин хәтерләгәнчә башкорт телле Википедия бездән икеләтә әзрәк. Ул анда 40 мең тирәсендә мәкалә. Бездә хәзер вакытта 81 меңнән артык. Һәм инде бездән узды инде рус телле Википедиядә, аны менә күргәнгә түгел, шундый яңалыклар 1,5 миллион мәкалә инде тупланды рус телле Википедиядә. Тимерхан, син бүген Сәләт Вики мәктәбе дигән проектны җитәклисең. Димәк, Сәләт шушы татарча Википедияны үстерүгә үзеннән нинди өлеш кертә икән? Гомумән менә бик зур рәхмәт инде безнең Сәләт оешмасы җитәкчелегенә, аеруча менә 16 елда Вики мәсьәләсенең әһәмиятен аңлап, менә шул проектның башлап җибәрүгә мәйданчык биргән өчен. Инде хәзер шул 16 елдан шул проект чынга аша. Һәм безнең проект кысаларында ул проект укыту һәм шуның төп чарасы инде укыту программасы. Менә безнең хәзер 21 октябрьгә кадәр Сәләт.biz сайтында Сәләт Вики мәктәбенең көзге укыту сессиясенә гаризалар кабул итү кампаниясе бара. Һәм бөтен гаризаларны кабул итеп бетергәч, без ноябрь аенда иншалла көзге укыту сессиясен башлап җибәрербез. Анда безнең 7 сәгать укыту ustaханәләр каралган. Һәм инде шул ustaханәләр кысаларында без төрле спикерларны дистанцион рәвештә я офлайн рәвештә чакырып, алар әлбәттә безнең укучыларны Викимедия проектларын белән таныштырачаклар, аларның мөмкинлекләре белән, анда ничек эшләргә, ничек язарга. Һәм инде әлбәттә проектта теләсә нинди илдә яшәүче татар телле бала катнаша, әгәр дә аның интернеты булса, интернетка шундый чыгу мөмкинлеге булса. Һәм чөнки проектта онлайн форматта катнашырга мөмкин. Безнең Сәләт YouTube каналында ustaханәләрнең тур эфирлары барачак. Һәм инде бала, әгәр дә шул тур эфирларын карап, мастер-класста бирелгән бөтен биремнәрне, эшләрен үтәсә, әлбәттә ул да безнең проектның катнашучы дип атарга мөмкин. Менә алга таба нинди үсеш перспективалары турында сөйләргә мөмкин, Тимерхан? Гомумән әйткәнчә инде мәктәпләрдә, башта инде Казан мәктәпләрендә, аннары Алла бирсә Татарстан мәктәпләрендә дә шул шелтәр җибәрү, Вики клублар шелтәре. Менә шул һәрбер мәктәптә менә Викимедия проектларын чынга ашыру өчен җаваплы менә шундый безнең филиалларыбыз дип әйтик инде. Һәм инде гомумән мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгы белән берлектә Татарстан сайтларын ирекле лицензиягә күчерү, чөнки Википедия ул теге хукукый ягында бик шул якка бик зур игътибар бирә. Һәм инде безнең без кулланган төрле медиа файллар, сайтлар, алар теге копирайт түгел, ә менә мәсәлән ачык лицензиялар булырга тиеш. Һәм мәсәлән шул юнәлештә безнең беренче адым бар. Мәсәлән безнең Татарстан Республикасы хөкүмәте һәм министрлыклар сайты инде ирекле лицензиягә күчте. Ягъни мәсәлән шул сайттан без ирекле рәвештә мәгълүм текстны, фотографияларны, видеоларны Википедиядә куллана алабыз. Һәм инде шулай мәдәният министрлыгы белән берлектә шундый эшчәнлекне дә алып барырга исәп бар. Аеруча менә безнең Татарстан Республикасында шактый мәдәни объектлар урнашкан һәм алар турында язу, алар турында контент булдыру бик мөһим һәм аеруча алар турында бик әз язылган да. Шуңа күрә менә шул кимчелекне бетерер өчен әлбәттә без шул юнәлештә дә эшләрбез. Бик зур рәхмәт, Тимерхан, килүең өчен, әңгәмәң өчен һәм алга таба сезнең эшчәнлеккә уңышлар теләп калабыз. Сезгә зур рәхмәт. Сау булыгыз.